قد أفلح المؤمنون. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. يا أيها الذين آمنوا قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم وما يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Яшәгәндә бер ир һәм хатыны. Ир инде гадәт буенча өйгә кайтып, гәҗит алып, диванга утырып, телевизор карап ятадыр. Хәзер хатыны ире дә мыгырдап йөри, кара өйгә кайта, я бер нәрсә эшләми. Ире хатына карый да әйтә, уйлап утыра. Каралы, элек өйләнгәндә шундый матур иде. Өйләнгәндә шундый матур сүзләр әйтәдер. Хәзер нәрсәгә бу әйләнде? Инде көндән шулай булды. Бу инде хәзер әтисе янына барып, әти, менә шундый хәл нишем икән, аерылышым икән? Син, улым, нәрсә телисең ди? Ну, мин телим берәр, теге принцесса шикеллерәк, что ли, берәр хатын-кыз, матуррак модель, внешность белән әйтә теге. Улым, ди, син дуга кыл ди. Истихара намаз укып ал да, дуга кыл. Ләкин шуны бел, әгәр дә син принцесса телисең икән, үзең дә принцтан кимрәк булырга тиеш түгел. Ярый, икенче көнне бу хәзер кухняга чыгып караса, хатыны посуда, табаса җып утыра. Аркасы белән басып тора инде. Һәр монда карап тора да, карал, бу вообще үзгәрер микән бу вообще, юкмы? Шуның карашын сизеп хатыны борыла да, шундый ире карап тора бит инде, диккатләп, чәчләрен рәтли башлый бу хәзер. Чәчләрен рәтли башлаганда, син нишләп алай карап торасың ди? Юк ди, менә кирәк булса да, может, посуда җуырга ярдәм итим ди. Хатны шунда ук фартугын алып ата. Юк ди, мин җудым, все нормально ди, кирәкми. Хәзер хатны бераз матурая башлады бит инде. Бу хәзер икенче көнне эшкә бара, эшкә кайтканда хәзер уйлый, кара, һәр хатным яхшырак булса, мин дә бит ан дәрәҗәгә лаеклы булырга тиеш. Әйдә дә чәчәкләр алып җибәрим. Чәчәкләр ала да я кайта, хатны инде матур күлмәктә каршы ала. Табынга әзерләгән. Ашар вакытта ир әйтә, нишләрбез микән? Бу көннәрдә кая барабыз? Хатын әйтә, белмим нишибез. Ир әйтә, мин 2 билет алганым театрга. Әйләник әйдә. Ләкин продуктор алыйк, ашарга аннан ашар өчен. Ярый, барып кайталар, ия кайталар да. Өйдә утырганда эшләшкәндә инде бу көннән көнәп шулай яхшырап бара бит инде. Яхшырап бара. Ир инде хәзер хатына карата мәхәббәт сизә башлый. Мәхәббәт сизгәч, каралы, бала да булса бик яхшы булыр дип утыра да, хатын хатны карый да монарга, сизә нәрсәдер. Ирем, нәрсә булды ди? Нәрсә ничек? Ну, белмим ничек әйтергә ди. Бала телим ди. Синнән ди. Шул вакытта хатынның күзләре яшь белән тулып, килеп кочаклый да, мин сине яратам ди. Инде ничек яхшы шундый матур принцесса белән яшәргә дигән уй фикер белән шул ир кеше үзенең оныгын инде мәктәпкә киендереп җибәрә. Аллаһ субханаһу ва тааля кардәшләр Куръан Кәримдә әйтә: Аллаһның дәлилләре арасында ул Аллаһ субханаһу ва тааля сездән хатыннар яралты. Сез аларда тынычлык табу өчен. 30-нчы сүрә, 21-нче аят. Кайбер чакларда, никахларда сорау бирәм, гаиләнең максаты нинди? Кемдер әйтә, бала тудырга, нәселне итәргә. Но бит без танышканда бит, менә бу объект киләчәктә минем балаларым туа дип уйлап йөрмибез бит, шулай бит. Юк инде. Асыл гаиләнең функциясе ул, кардәшләрем, тынычлык. Һәм шул тынычлык усулында кайбер ике киңәш әйтәсем килә, минем сүзләрем түгел. Пәйгамбер Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, мусульман ир кеше ди, хатынында берәр гаип күрсә, ул хатынына нәфрәтләнеп карамасын. Чөнки әгәр дә шул хатында гаип ягы бар, шул ук рәвештә
хатынында иренә ошый торган яхшы ягы да бар. Икенче яктан, бер салих хатын-кызларга да бик яхшы киңәш бирә. Хатын үз кызын кияүгә җибәрә дә әйтә: "Я кызым ди, сиңа таныш булган идән син таныш булмаган игә китәсен. Сиңа таныш булмаган ир кешегә китәсен. Шуңа күрә сиңа киңәш бирәм ди. Син анарга кыл бул, һәм ул сиңа кыл булачак ди." Менә бу асыл киңәш. Үз кызына әйтә: "Я кызым, син бу ир кешегә кыл бул, ул сиңа кыл булып кайта. Һәм сиңа ди киңәшләр бирәм, шул киңәшләр буенча яшә." Һәм иң беренче әйтә: "Аз мал белән канаат бул, һәм иреңне тылна. Иреңә итагатьле бул." Ни өчен алай? Әгәр дә ирең бай, инде монда җиңел итагать булырга. Әгәр дә итагатьле булмасан, норковый шуба алып бирми бит инде. Яисә машина алып бирми. Ә менә инде иреңдә малы әзрәк булса, монда итагать булу инде башкача. Шуңа күрә әйтә дә: "Аз малга канаатлы бул, һәм иреңә итагатьле бул." Өченче һәм дүртенче: "Аның борынын һәм күзен сакла. Күзе синдә берәр гаип нәрсә күрмәсен." Ягъни матур дип киен. Һәм борыны синнән начар ис сизмәсен. Теге киноларда шикелле булмасын инде, теге ире кайта да, хатыны жыртык-пыртык халатларда җири, әле яры теге сметана булмаса битендә. Ну, төнлә уянгач инде ире карый, монда нәрсәдер ята. Битендә сметана, монда банан, кыяр, монда помидорлар. Ну, бу ләкин иртә белән торгач, теге матур бизәнеп чыгып китә инде бу хатын-кыз. Бу кардәшләрем гаилә таркалуга ысул алды, юл алды шул тарафка. Чөнки динебез матурлыкны гаиләгә җибәрә. Юлын шунда күрсәтә. Чөнки бер галим кеше әйтә: "Мин үз хатыныма ничек ул миңа матур булырга тырыша, мин дә шулай аңа матур булырга тырышам" ди. Ир кеше дә, хатын-кыз да. Дәвамында кардәшем әйтә: "Ризыгын вакытында бир, һәм әгәр дә ирең йоклый икән, тынычлык булдыр. Һәм иренең малына игътибарлы бул. Ул сиңа әйткән сиреңне бер кемгә дә сөйләмә, һәм тыңламыйча да йөрмә. Әгәр дә ул сөйнә икән, үзеңнең күңелсезлегеңне күрсәтмә. Әгәр дә ул инде күңелсез икән, үзеңнең сөйнешеңне күрсәтмә. Анарга карата хөрмәтле бул, һәм ул сиңа хөрмәт булып кайта үзеңә. Һәм күбрәк аның белән ризалаш, узаграк аның белән яшәрсең." Кардәшләрем, без ир кешеләр әлбәттә кайбер чакларда беразна тупас хәлдә булабыз. Без грубыйрак инде дигәндә. Ләкин әгәр дә ир кеше кайбер чакларда әйтә икән, бу хатын-кызның йөрәгенә керә инде. Бер мисалны китерәм. Инде ире хатыны белән яшәде бит инде, кызын кияүгә бирә. Хәзер теләгәндә бу үз кызына әйтә: "Кызым." Гомер буе рәхмәт әйтмәгәндер бу хатынына. Ләкин карагыз, "Кызым, әниең шикелле бул. Әниең шикелле бул." Менә бу сүзләр ире хатыннан разый. Хатыны бик яхшы. Күп сүзләр әйтергә була. Ләкин менә шул сүзләр хатын-кызның йөрәгенә керә инде ул. Җылылык кертә. Һәм икенче яктан ир кешеләр үзләре дә. Айша радиллаһу анха әйтә: "Ире ди, Пәйгамбер Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям игә елмаймыйча бер кайчан да кермәде. Ягъни гел елмайып кына керәдер, я кардәшләрем." Һәм хәтта Пәйгамбер Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям Айша радиллаһу анха брас көннәшкәч: "Сиңа Аллаһ Тәала яшьне бирде, син шул картны искә төшәсең" дигәч, Пәйгамбер Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям бик каты ачуланды. Һәм әйтте: "Аллаһ субхана ва тәала ул шикелле миңа бирмәде. Аллаһ субхана ва тәала ул шикелле миңа бирмәде. Чөнки ул миңа бөтен кеше миннән борылгач, мине ташлагач, ярдәменнән ташламады." Һәм шундый киңәшләр әлбәттә кардәшләрем, ир кешегә дә, хатын-кызга да күп. Ләкин шул ишакларда да кеше әйтә: "Иләндем, хәзрәт. Юк тынычлык. Тынычлык
табып булмый, юк тынычлык. Хатын әйтә, кияүгә чыккан инде, ләкин гаиләдә тынычлык юк. Ә бит Аллаһ субхана ва тааля Кур'ан-ы Кәримдә әйтә, тагын бер тапкыр искә төшерәм. Аның дәлилләрдән ул сездән хатыннар яралтты, сез аларда тынычлык табыр өчен. Арагызда мәхәббәт ва мәрхәмәтлек салды. 30-нчы сура, 21-нче аят. Тапмадың икән, димәк, үзеңдә гаип эзлә. Үзеңдә гаип эзлә. Нәрсә без үзебез шул гаиләләребездә тынычлык булыр өчен нәрсә без эшләдек? Шунда тынычлыкны булдырыр өчен нәрсә без эшләдек үзебез? Хатын-кыз үзенә сорауны биргә тиеш. Ир кеше үзенә шул сорауны биргә тиеш. Нәрсә мин, менә шул производство эшләгәндә бит һәрбер кеше теге син эшләмисең дип әйтми, үзенекен эшли дә, шул производство алга бара. Монда да хатын-кыз да, ир кеше дә үзенә, һәрберсе үзенә сорау биргә тиеш. Нәрсә мин шул тынычлыкны булдырыр өчен нәрсә мин эшләдем? Әнә бит теге кыйссада ир кеше үзеннән башлады бит. Аның үзен эше хатын-кызның үзгәрүенә катализатор булды. Шуңа күрә үзебездән башларга кирәк. Бит машинага утырганда, игә машинада кайтам дисән, утырасың, ключны ачкычны бурасың, газга басасың, барганда кагыйдәләрне карап барасың. Чөнки әгәр дә кагыйдәләп, светофорларга тутамыйча барсаң, игә барып җитмәскә мөмкин. Монда да, кардәшләрем, үз кагыйдәләре бар. Аллаһ субхана ва тааля безгә әйтте, гаилә ул тынычлыкка юл. Һәм әгәр дә без аны булдыра алмыйбыз, димәк, гаип үзебездә. Әйдәгез, кардәшләрем, үзебездән башлыйк. Йылмайып ия керик. Эштә булган проблемаларны эштә калдырыйк. Әйдәгез, чәчәкләрдә алып җибәрик. Хатынның ачулана икән, өндәшмичә тор, сабыр итеп тор. Хатыныңдан ия кайтып, ярты сәгать булса да илә сөйләшеп утыр. Хәлен белеп, сүз булмаса да чәйнәшеп утыр. Үзебездән башлыйк. Хатын-кызлар, әлбәттә, әйдәгез башлагыз, менә шул теге салих кеше хатын-кыз биргән киңәшләргә лаеклы булырга тырышыгыз. Шул вакытта, кардәшләрем, үзебездән башласак бик яхшы булыр. Чөнки гаилә, кардәшләрем, ул җәмгыятьнең йөрәге. Һәм әгәр дә шул йөрәк салих булса, җәмгыятебез дә салих булачак. Менә шул салих җәмгыятьтә балаларыбыз да үсер. Үзебез дә, Аллаһ бирсә, бәхетле булырбыз. Аллаһ субхана ва тааля һәрберебезгә дә үзебездән башлап, менә шул гаиләләребездә тынычлык булырга насыйп әйләсә иде. Субханака Аллаһумма бихамдик, ла илаха илля анта астагфирука. لا إله إلا الله العظيم الحليم